Сезгә кайнар сәламнәр юллыйм мин Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Хөрмәтле минем яраткан тамашачыларым, без сезнең белән бүген матур итеп, күңелле итеп, моң иленә сәяхәт кылырга килдек. Кемнәр янына дисезме? Ул инде безнең Татар башкорт эстрадасының популяр танылган моңлы сандугачы Гөлсинә Мөхәммәдиева һәм инде бик күп хитлар авторы Наил Шаймардановның матур, җырлы моңлы концертында эшләргә без инде керештек дусларым. Шуңа күрә әйдәгез, якынрак килегез. Бүген гадәттәгечә ямьле, рәхәт, күңелле, җылы, нурлы репортаж булачак. Киттек! Гомер буе безнең халык моңга бай. Потом вот в кулисы открывается музыка, и они уже здесь стоят. Все, ладно. Сер итеп кенә тапшыру сезгә сәхнә артында гримеркалар репортажын дәвам итә, дуслар. Һәм инде әйткәнебезчә, бүген без башкорт татар эстрадасының моңлы сандугачы Гөлсинә Мөхәммәдиева да кунакта. Әйтергә кирәк, әле ул инде үзенең чыгышына әзерләнә, менә матур итеп бизәнә. Шундый итеп оста итеп бизәнәсез Гөлсинә, әле инде. Сәлам, сәлам. Бизәнә курсларына йөргәнсеңме? Инде шул хәтле матур итеп бизәнәсең, карап торам баядан бирле. Безнең өчен әзерлек бер 3 дәрес алган. Гомумән нәрсәдер үзеңә ачырга, нидер шундый түгәрәкләргә йөрергә, шундыйга омтылып яши торган кешеме син? Син безнең тапшыруда беренче тапшыр, шуңа күрә безгә бүтән яклап та син бик кызыклы шәхессең, кешесең, шуңа күрә үзең сөйләп кит әле. Ой, рәхмәт, Роза. Мин инде гомумән урында тукталып тормый, артыбан төрле һөнәргә дә өйрәнеп тә өлгердем, укып та өлгердем, әллә ничә дипломым да бар, ансы турасында тоже әйтермен, Алла бирсә. Гомумән бар нимә мине һәр вакытта кызыксындыра. Шундый кызыксыну менән эшлим. Бүгенге көндә инде мин балалар укытам, сәхнәдә үзем җырлыйм һәм әйтәсем килә, сәхнә ул, әгәр дә син сәхнәгә бер тапкыр баскансың икән, ул бит инде җибәрми һәр вакытта. Сәхнәдә җырлыйбыз да, җырсыз яшәп булмый. Һәм син шундый яшь булуына карамастан, син 20 елга якын сәхнәдә икән, шулаймы? Сәхнәдә 24 елдан 25 елга уже Алла бирсә була. 98 елда беренче тапкыр зур сәхнәдә яшьлек шоу фестивалендә катнашкан идем. Ул вакытта студент сакта гына иде. Шул елдан башлап инде мин Өфе сәхнәһендә сыгыш яһыйм. Уфа сәхнәсенә тиклем бик кызыксындыра шундый сорау. Гөлсинәгә гомумән җырларга теләк, шундый талант кемнән бирелде? Әтиәнеңнәнме? Ничек? Ата-әсәем дә минең инде йырга гашык кешеләр ине. Әлбәттә, табындарда йыелганда шулай йырлап яшәгән кешеләр. Минең тугандарым да, апаемдар да бик матур йырлайдар. Улардан бирелгәндер инде. Үземдә белгәндән бирле, бәләкәй сактан менә утыргызга басып, тарак тотып, мен инде йырсы булам дип әйтә торган идем. Шул вакыттан бирле хыялым Аллага шөкер тормышка ашты. Беренче тапкыр сәхнәдә чыгыш ясаганың хәтереңдәме Гөлсинә? Кайда булды ул? Ничек булды ул? Зур сәхнәләр, мин Стәрлетамак 2 ханлы Ленин исемендәге 2 ханлы интернат мәктәптә укыдым. Шунда инде мине Илһам эстрада төркеменең җитәкчесе Минигали Миневали улы Хөснетдинов күреп, мине үзенең төркеменә сакырды һәм дә беренче адымдарым зур сәхнәдә Стәрлетамак калаһында булды. Кыз
кызыклы мауыктыргыч сәхне артында йөримәле дуслар. Беләм сез дә яратасыз. Анда нәрсәләр бар, кемнәр нәрсә белән шөгыльләнә. Искиткеч, карагыз әле дуслар. Үзебезнең башкорт милли савытлары искиткеч матур бизәлешләр белән төрле төстә, монсы менә яшел төс, монсы инде агачтан гына ясалган. Шулай инде дуслар, мин һәрбер җиһазны тотып карарга һәр вакыт яратам. Монда тагын да кәсәләр, алга таба нәрсә бар икән монда? Баян! Бүген чын баян моңнары да яңгырап торачак безнең концертның башыннан азагына тикелем. Хәзер мин сезгә уйнап та күрсәтәм әле баянда. Хөрмәтле дуслар, әйтергә кирәк, без бүген балалар филармониясы бинасында эшлибез. Моң илендә дип аталган концертта. Бу концертның инде иң мөһим кунаклары ул инде Наил Шаймарданов һәм Гөлсинә Мөхәммәдиева һәм аларның музыкантлары. Алар сәхнә артында үзләрен репетиция эшлиләр. Бу инде безнең танылган Искәндәр Насибуллин. Хәерле кич, Искәндәр. Хәерле кич, Роза. Син мин карап торам телефоныңнан индер көйләр кабызып, кабатлыйсың. Гомумән бүген ничә сәгать басып торырга исәпләп торасың бу гитараң белән? Не, 1-2 сәгать, наверное, где-то концерт барышынан азан хатлык. Белүемчә, бу синең иң яраткан музыкаль инструментың шулай бит. Гитара кылларын чиртергә яратам. Эй, кайфы күтәренке инде Гөлсинәнең. Әйтерсең дә үзенең иҗат кичәсе, үзе шундый матур шибәр. Кайфләр гомумән әлегесе мизгелдә. Менә тигән, менә нык шәп. Бұл концертты үземнең иҗат кисәм булмаһа ла, нык одак көттем. Эшләгән вакытта нык тулкынландым һәм тамашачылар белән күрешүемә мин бик шатмын. Күптән шулай зур концертлар оештырган юк иде. Бүгенге концертны сез Наил абый Шаймарданов белән матур итеп, уртак итеп, үзегезнең укучыларыгыз катнаштыгы ярдәмендә оештырасыз, шулай бит? Әйе, без менә икәүләшеп Өфө балалар филармониясында балалар укытабыз. Һәм дә безнең уртак концертлар быга тиклем булган иде, безнең бәлки генә балаларда сыгыш яһаган иделәр. Инде бу концертта үзебез күбрәк сыгыш яһарга, шундырак зуррак коллективларда сыгарга булдык инде. Мин беләм, Гөлсинә Мөхәммәдиева белән сезнең ниндидер уртак тагын эшләрегез бар. Үзең сөйләп кит әле безгә. Бик кызыклы тамашачыларга төшә, бик кызыклы. Банкет, ул туй, ул корпоратив, ул безнең теге хул кефәләт кана теге безнең сыгымдарыбыз. Шул. Һәм дә без Гөлсинә белән бергәләшеп, исламда җитәкләйбез Милли албарышлар лигаһын. Шул мәлдә лә безнең Гөлсинәне бер дә аптырап куйманык, искә хукманык. Безнең арабызда яшьтәр арасында ул безнең ничектер бер әсәй буларак, үзе безнең арабызда йөреп, безне күрһәтеп, юнәлтеп, эстраданы кертеп, менә безнең бүгендә оның концертында йөреп атабыз. Син гомумән бит инде бәйрәмнәр алып бару белән күбрәк шөгыльләнәсең, әйме? Концертлар алып бару ничек сиңа? Кайсысы ныграк ошый? Охшай дип уны кыйын әйтүбез, чөнки менә бүгенгә беренче тапкыр Өфө балалар филармониясында. Һәм монда күп буенча бөтәһеле балалар киңәм итә концертка. Шулар арасында карап, онда икенче энергетика, банкетта үдең белеп торган, онда икенче энергетика, онда һин юбилярды мактайһың, туйда һин яшьтәрне мактайһың, монда бөтә сәхнәне, бөтә тамашаны мактар кирәк. Әйдәр син безгә Гөлсинә Мөхәммәдиеваны бүтән яхшы сыйфатларын әйтеп мактап кит әле. Беренчедән ул бик нык тәмле бешерә. Чөнки без онда кунакта булган бар. Һәм ул икенчедән ул әлшәй кызы.
Әлшей кызлары билеп торагыз. Безнең республиканың иң яктый йолдызлары бөтен Әлшей районынан сыккандыр. Шуңа күрә уны әйтергә кирәк. Өченчедән, әлбәттә, ул шәп алып барусы һәм дә ул бик матур церемониялар алып бара. Бүгінгі көндә сезнең ничә үзегезнең коллективыгыз бар һәм ничә балага гомумән сез вокал белемнәре бирәсез? Минең 2 вокал студиям бар, Бәхет дип атала һәм дә Ләйсән. Һәм унда минең 30дан ашу бала шөгыльләнә. 5 яшьтән 23 яшькә тиклем. Искиткеч, менә аларны үзегезнең төркемегезгә дип әйтик миндәйме? Сойлап алганда нәрсәгә басым ясыйсыз? Нәрсәгә игътибар итәсез балаларыбыз үзегезгә сойлап алганда? Әлбәттә без аларда тикшереп карайбыз, тавышын, нәмәкәй слух дип әйтәбез инде, һәм ритмны тикшереп карайбыз, һәм аларның нык теләген. Һәр бала шул сәхнәдә сыгыш яһарга хыяллана. Һәм дә әгәр дә уның әдгенә мөмкинселеге бар икән, күрәһең дә ул мөмкинселекне үстерергә була. Алла бuyurһа, минең дә укучыларым зур артистлар булып китер дип ышанам. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда үземнең шәхсән бик хөрмәт иткән, сезнең яраткан Башкортстанның халык артисты, бик күп хит җырларының авторы Наиләве Шаймарданов. Беренчедән, рөхсәт итегез, без сезне котлыйбыз. Гөлсинә Мөхәммәдиева белән шундый матур кичә оештыргансыз бүген. Үзегезнең укучыларыгыз белән. Үзегез шушы кичә турында Наиләве сөйләп китсәгез иде. Буның идеясы кашан туды? Ни өчен сез моны әле нәкъ эшләргә булдыгыз? Хәерле кич, Роза. Дөресен әйткәндә, ел сайын мин уздырам шушындай кичәләрне, минем җырларымнан торган, анда инде танылган, популяр Татарстанның артистлары, республикасының артистлары, Башкортстан республикасы артистлары катнашадыр. Быел мин яшьләрне күрсәтергә булдым, чөнки аларда да минем җырларым бик күп кенә яңгырый. Менә шундый бәйрәм оештырырга булдым, чөнки яшьләргә кемдер ярдәм итәргә тиеш. Менә шундый фикер булды. Гөлсинә белән без бергә Уфа балалар филармониясында эшлибез. Шуңа күрә менә шушындый бәйрәм оештырдык. Нәрсә дип әйтәсем килә, чыннан да безнең Башкортстанда күп талантлы җегетләр, кызлар. Шуңа күрә аларны менә таныштырырга булдым. Үземнең җырларым белән, тамашачылар белән бик матур итеп, күңел итеп кичә бара. Хөрмәтле тамашачылар, безнең кунакларыбыз арасында Гөлсинә Мөхәммәдиева башкарган җырларның авторы Саҗидә ханым да әле басып тора, хисләргә бирелеп, ничек сезгә үзегезнең җырларыгызны Гөлсинә Мөхәммәдиева башкаруында ишетеп утыру залдан? Бик шатмын, матур итеп йырлай Гөлсинә йырымды. Җиренә җиткердем, менә бит авторлар алар әле башкаручыга аеруча бер тәнкыйть күзеннән карап утыралар. Әйме җыр барып җитәме халык күңеленә? Сез теләгәнчә ул башкарамы? Ничек? Мин бик ябай итеп күргәйнем йырзарымды, әмма бүген менә сәхнәлә ишеткәс инде ошо йырзарымды нык шатландым, дәртләнеп инде Гөлсинә йырлай, башкара, рәхмәт аңа зур итеп. Иҗатымды шулай итеп сәхнәгә алып чыкканы өчен.
матур язларда шундый матур концертлар уйыштырган өчен зур рәхмәт. Очень интересный концерт, молодые звезды, их очень много, они очень талантливые. Интересно было посмотреть на них, послушать. Бик матур концерт, рәхмәт дурейтеп бетәһенә дә. Молодцы. Я вот как бы первый раз, но она зажигает, вообще невозможно. Она замечательный человек. Мен менә карап торам да Гөлсинәгә сокланып, минем дә сезнең укучыгыз булып китәсем килә. Шундый җиңел рәхәт, энергетикалы кеше сез, субханалла, күз тимәсен. Мин Роза олы кызлар менән егетләр менән дә олы дип әйтте, бәләкәй түгелең бит инде, мәктәптә укымайһың бит дип әйтәм килә. Шөгыльләнәм. Әгәр дә теләгең булдыйһа, кил. Бергәләшеп йырларбыз. Килермен. Бик күпләр инде Роза Хәйруллина кашан җырлый башласын дип сорыйлар, үтенәләр. Үземнең генә тәвәккәллегем җитми, бәлки сезнең җиңел кулдан башлап та җибәрбез, Алла белсә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген шундый матур эксклюзив мизгелләр безнең концертыбызны тулыландырып тора. Менә сезнең каршыгызда безнең хөрмәтле Зөһрә ханым. Һәм әйтергә кирәк, бүген аның иҗат иткән җырын нәкъ Гөлсинә үзе башкара. Сезнең иҗади шундый бердәмлек, иҗади танышулар кайчан, ничек башланып китте? Гөлсинә ханым безнең күптән инде ассамблея сараларында бик матур итеп катнаша. Уның шундай ит китмәле Хандугас тавышындай тавышы безнең сараларыбызны, байрамдарыбызны бидәй, халык яратып тыңлай. Шуңа күрә лә бына яңа җыр иҗат ителгәс, Гөлсинәнең тавышына тап килер дип уйлаган идем. Ысынлап та бик матур, шундай иҗади имеш килеп туды. Ысынлап та бына бик һәләтле, бик үзенчәлекле тавышлы, шундай яңгырап торган назлы, моңлы тавышлы безнең Гөлсинә ханым. Һәм әлбәттә бына безнең иҗади бәйләнеш әле сак башланып тора. Һәм безнең уйлавыбызча бу бәйләнештәр бик озын гомерле булыр дип уйлыйбыз, чөнки диапазоннарда тап килә безнең икебезнең дә. Уның шул хәтле хис менән матур итеп йырлавы ла бына йырның исеменә лә тап килә. Шуңа күрә лә Гөлсинә халыга артабанда иҗади уңыштар, яңа асыштар теләйбез. Һәм ысынлап та бу безнең бүгенге заманча эстраданың иң сау йолдызларының бере булып тора. Бәләкәй шоктан укинде Гөлсинә без конкурсларда чыгыш ясаганда, шәһәр мероприятияларында чыгыш ясаганда Гөлсинә ничектер поддерживать безне итте. Әлбәттә без аны яратабыз, хөрмәт итәбез, коллега буларак та, кеше буларак та. Маратны да хөрмәт итәбез, Марат Садриевны. Якын итәбез Марат белән Гөлсинәне. Кешелеклек сыйфатларына килгәндә, Гөлсинәне менә нинди кешелеклек сыйфатлары сезнең өчен аерып тора башкалардан? Ул һәрвакыт елмая. Менә аны без генә түгел, барысы да әйтәдер. Ул һәрвакыт елмая, кояш кебек. Һәрвакыт аның күңеле шат, кайфлары әйбәт, ничектер аны күрсәң елмаясы килә. Менә ул шундый, ул бар бөтен татар-башкорт эстрадасыннан аерылып тора. Шуның белән.
Мне очень приятно участвовать в этом концерте. Я с удовольствием поиграю на этом концерте. Гульсина Мухамадиева очень талантливая башкирская певица. Она с детства поет. У нее голос очень колоритный, именно башкирский. Это очень большая редкость в Башкирии. Она наша башкирская звезда. Всегда выглядит шикарно. Всегда на нее зритель идет. Всегда хочется ее слушать, ее приятный голос. Марат Садриев. Искиткеч матур күлмәкләре белән безнең Гөлсинә балкып утыра. Ул сәхнәләрдә балкыйсың Гөлсинә. Хәтта ки үзеңдә сизмәстән җыр белән җыр арасында шундый сикереп бии башладың бер мәлне. Бу синең шул хәтта халкыңны яратудыр инде, әйме? Минең бүген сыгыш яһавым, ул менә истән кайдандыр менә ташып сыккан энергиям, шундый ни тойдым инде мин бүген. Күтәренке кайф булды минең. Рәхәтләнеп сыгыш яһам. Хөрмәтле дуслар, сер итеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Сезнең каршыгызда Гөлсинә Мөхәммәдиеваның бик күптәнге дусты, курсташы Лилия. Лилия, син инде барсын да беләсең. Ниндирәк кеше ул безнең Гөлсинә тормышта? Әйдәле безгә барсын да сөйлә әле. Biz Gülsina bilan 1999 yıllardan beri şul tanışıp, dostlaşıp gittik. Әлеге көнгә хәтле инде шулай оралашып, дус булып яшибез. Gülsina ул минем свидетельницам да булды. Ул бик уңган, тырыш кыз. Шул алдагы көннәрендә дә шулай кыю булып, җитез булып, шул эшләрен алып барсын, аңа ак уңышлар. Алдагы көннәрендә дә инде Марат белән ике балаларын исән-сау карап үстерергә язсын. Шул ак еллар Гөлсинәгә исән-сау булсын. Халык мәкале бар. Сүз белән җиткерә алмаганны җыр белән җиткереп була кешегә тормышта, халыкка дигән. Менә сез монда килешәсезме? Килешәм. Чөнки йырда бит ул моңда. Моң менән йыр. Әгәр дә кеше йырлай икән, ул йөрәгеннән сыгарып йырлаһа, әлбиттә, был һүзләр кешегә барып итәсәк. Үзегез менә тормышта Гөлсинә, кайда ял итәргә яратасыз? Кайдан сез шулай матур итеп җырларга көч һәм илһам аласыз? Көч һәм илһам тиеп инде мин үз эшемне яраткангадыр, һәр вакытта әҙермен сыгыш яһарга, һәр вакытта энергичный мен миңа айт диләр, тайт итеп торам. Шулай да ял итәргә яратам мин диңгез буенда. Буна әгәр дә әзгенә мөмкинселек булһа, дөньяларым булһа, елна бер тапкыр гына булһа ла, диңгез буенда гаиләм белән ял итәргә тырышабыз. Шуннан көс алып кайтам. Һәм Башкортстаныбыз, гүзәл Башкортстаныбыз менән һокланып, кайһы төбәккә барһаң да рәхәтләнеп ял итәргә була. Гульсиночку я очень люблю. Мы с ней работали с 2006 года по 2012 год в городском дворце культуры с солистками администрации города. И с тех пор у нас завязалась крепкая дружба, дружим с семьями. Мы очень близки по духу, мы обе козерожки, деловые, активные, профессиональные, продвинутые. Гульсина молодец, она всегда развивается, стремится к лучшему. Я благодарю ее за приглашение. Я была сегодня очень рада влиться в замечательную такую тусовку, хорошую тусовку с хорошим составом артистов и молодых, и взрослых. Наилябые года желаю я, конечно же, нового развития, новых шедевров, новых хитов. Гульсиночке я желаю развития, замечательных учеников, профессионального роста. И пусть ее глазки всегда блестят, чтобы не было профессионального выгорания, чтобы были новые высоты в ее жизни, которые еще не покоренены. Стремление, развитие, семейного благополучия. У нее замечательные детки. Я ее очень люблю. Она с каждым годом расцветает все больше, краше, ярче и лучше. Всем большой привет!
зеркало стою и хохочу. Я на мамочку похожа быть хочу. Это мамина помада, мне накрасить губы надо. Надо, да. Возле зеркала хочу и хочу. Я на мамочку похожа быть хочу. Кто из вас больше всего хочет стать артистом, как ваша мама? Ты хочешь также на сцене выступать, да? Да. А ты, Амир? А я не очень как-то. Мамочка, мы сильно тебя любим. Гүлсина Мухаммадиева үшін мәхәббәт нинди төшенчә икән ул? Мөхәббәт ул минең өсөн менә кешенең төптә сер генә булып яткан бер тойгыдыр ул. Мөхәббәт һез яшәп булмай. Мөхәббәт минең өсөн ул бөтәһелә. Менә мөхәббәт булһа, яшәйһең, яшнәйһең, артабанда иҗат итәһең. Мөхәббәт менән яратылып яшәгез, дуслар. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Гөлсинә Мөхәммәдиеваның бер туган апасы Гөлйөзем ханым һәм аның кызы Юлия. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Гөлсинә гомумән балачакта ниндирәк кеше иде? Үзгәрдеме ул, юкмы? Сөйләп китегез әле безгә. Ничек әйтәм, шу иркәйне бәләкәй генә вакытында ала, бәләкәй генә сәгать ничә 3-4 яшь вакытында укучы йырлай башлый, утыргычка басып та йырлай торган иде. Бүтәһендә кай вакытта елатып бетә торган иде. Нинди кунак булмай сыгып утыралар да, әйдә кызым йырлатып аны йырлата торган иде. Шу бәләкәйдән йырлап матур итеп ниткән була инде инде. Безән бер вакытта алай сәхнәдә сыгып артистка булып китер дип уйламадык. Кем белән, просто семьяда үскән балалар бит инде. Ата-әсәем бит инде ябай хавынсы, атаем тракторист булып эшләнеп бит инде. Шулай булгас бит инде безнең алай ни менән бер хәлә ни түгел инде, сәхнә менән инде. Гөлсинә апайга бигрәк тә иҗади уңышлар теләйм, шулай ук гаиләһе менән тату, озын гомер, шулай сәхнәләргә һәмак балкып, матур итеп торгандар. Бәләкәй сакта без Гөлсинә апай менән гел хугыша торгайны, безнең 5 кенә яшь арабыз. Ә хәзер Аллага шөкер, балаларыбыз бер-берсе менән уйныйлар, бер-берегә кунакка йөрибез, шайтып бергәләшеп, исәнлектә, һаулыкта, тазалыкта, байлыкта бергә яшәргә язган. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер елларыгыз дип, шундый матур эшләрлекле җыр бүләк итәләр Наиша Мәрдәнов җаткан әлбәттә. Һәм медаллар Гөлсинә Мөхәммәдиева белән икесе һәм үзләренең укучылары белән нинди матур номер итеп эшләгәннәр. Халык басып кул чаба, дуслар, үзегез күреп китегез әле. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары, менә ниһаят икесен дә эләктердем дип әйтсәм дә һич агыш булмас. Сезнең каршыгызда бүгенге шушындый матур моңлы кичәнең патшалары, оештыручылары, укытучылар, үзләре җырчылар, искиткеч талантлы Наиша Мәрдәнов һәм Гөлсинә Мөхәммәдиева. Концертның барышы, энергетика ничек тоясыз, Наил абый, бүген сезнең хисләр? Үзегез күреп торасыз, көчле, энергетика көчле, жылы, изге, шундай, шуңа күрә без сизәбез инде аны. Сәхнә кешеләре сизә инде аны. Ничек кабул итәләр, ничек алкышлыйлар, нинди шәшкә, менә бит, менә карагызлар, нинди матур бүләкләр, шәшкәләр бүләк иткәннәр. Гөлсинә, сезнең фикерләрегез? Мин бүген нык канатланып, осып ошо сәхнәдә сыгыш яһаным. Рәхмәт зур итеп безнең тамашачыларыбызга. Ысынлап Наилә бу әйткәнсә, энергетика вот унан менә өреп тора ине, ташып тора ине, точно. Шундый матур уңыш нәтиҗәсе чынлап та без дә күреп киттек. Менә бер-берегез белән эшләгәндә иң авыры нәрсә? Гөл генә килешеп буламы ике иҗат кешесе, икегез дә оештыручы, икегез дә укытучы? Нәрсәсе авыр, Наил абый? Килешмәслек түгел, чөнки без икебез дә якташлар бит, икебез дә кызу кешеләр. Но мин өлкәнрәк булгач, Гөлсинә мине туганкаем тыңлый инде ул. Тыңлый. Рәхмәт. Әлбәттә. Мин Наил агайдан шундый дәрес алдым. Ул шундый безнең концертыбызда оештыруда зур өлеш индерде. Рәхмәт һезгә. Рәхмәт. Рәхмәт.
Hörmətli dostlar, sizin qarşınızda legendar 10 türkümü yigitlәре. Siz bugün Гөлсинә Мөхәммәдиеваның шундый матур бәйрәмендә нинди хисләр кичерәсез? Иң матур хистәр, беренчедән бик матур бүген кисә. Беренчедән, икенчедән бер килүебезгә бик шатбыз, чөнки монда безнең коллегалар, достар йыелган. Ул әлбәттә мондай шундай авырала эшләү бик һәйбәт, бик күңелгә якын, шуга сакыргандар өчен зур рәхмәт. Һәм без әлбәттә үзебезнең йырдарды башкарасакбыз, әлбәттә Гөлсинә өчен, Наил өчен һәм иң мөһиме ул халык өчен. Гөлсинә, һин супер! Гөлсинә Мөхәммәдиева өчен ниндидер тормыш кагыйдәләре бар микән? Булса, ниндиләр алар? Тормыш кагыйдәһе минең алга һәм дә алга, бер кайчан да тукталып калмаска, һәм дә йоклап ятмаска, эшләргә. Әгәр дә шундый мөмкинчелек булса, читтән торып үзегезгә киңәш бирергә, нинди киңәш бирер идегез сез Гөлсинә Мөхәммәдиевага? Әз генә туктап тор дип, ял ит дип. Һәм дә үзең менән яшырак кал дип, үзеңә вакыт күбрәк нимә дип әйтәләр, бүлергә, үземә вакытты күбрәк бүлергә һәм дә табигатьтә күбрәк булырга. Общий поклон на тех артистов Матургалы. Икенез как репетировали. И раз. Рахмет. Келеулерге рахмет. Кайтыгы. Хөрмәтле дуслар, шулай итеп шаулап, гөрләп, без сезнең белән күңелле итеп моң иленә сәяхәт иттек. Миңа калса, бу сәяхәт сезгә ошагандыр. Чөнки мондагы җылы, матур, нурлы атмосфера барыбызның да күңелләрен күтәрде. Гөлсинә Мөхәммәдиева, Наил Шаймарданов, афәрин сезгә. Шундый матур кичәләрегезне һәр даим, һәр елны оештырып торыгыз. Һәм сезнең укучыларыгыз елдан-ел артсын. Ә инде сезнең аларга биргән чын күңелдән өләшкән бөтен көчегез, белемнәрегез киләчәктә матур җимешләр бирсен. Шушы матур мизгелләрдә, дусларым, мин тапшыру әзерләп алып баручы Роза Хәйруллина киләсе матур очрашуларыма тиклем сау булашам. Бәхетле булыгыз, мәхәббәттә яшәгез, сау-сәламәт булыгыз.